Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Huzur TV telekanalında Uraza turunda söyləşəmiz. Həm Urazağa qağılışlı ən şeterikli məsələlərə Tatarstanımızın ən ilimli həzrətləri cavab verir. Birinci Urazağa kelgəndə indi ən birinci formul rızıqны әзейтірге керек, нидер бір режимге көшерге керек. Әзімі көп мәміне сүннет уразаларына тата башласак менә иншалла менә бу тәнне әйткәнемчә тәнне организмны күнектергә керек. Менә бу беренче уразалар җиңел һәм хәерле булсын дип инде. Алданың хәсәрен күрсәк, иншалла бу уразалар безгә җиңел булыр. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллах саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.